галәмнәрне юктан бар кылып, безне үзенең шиксез нигъмәтләрендә яшәтүче Раббыбыз Аллаһ Тәгаләгә барча мактау ва улуглауларыбыз, шөкр ва рәхмәтләребез булсын. Җирләргә дә, күкләргә дә Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте булып килгән. Безгә шушы хак динебезне өйрәткән, безнең өчен иң хәерле үрнәк булган сөекле пәйгамбәребезгә күңел түрләребездән чыккан дугаларыбыз Аллаһ Тәгаләнең сәламе һәм салаваты булсын. Азиз кардәшләрем, һәрберегезне тақвалыкка чакырам. Аллаһның әмерләрен үтәгез, аның тыйганнарыннан тыелыгыз. Аллаһ Тәгалә Кур'ан-ы Кәримдә әйтте: "Я әйюһәлләзина аману тақуллаһа хакка туқати, ва ла тамутунна илля ва антум муслимун." Әй иман китергән бәндәләр, Аллаһ Тәгаләгә тиешле рәвештә, тиешле дәрәҗәдә тақва булыгыз. Ягъни аның әмерләрен тиешенчә үтәгез. Харамнарыннан тиешенчә тыелыгыз һәм мөселман булмаган хәлдә Аллаһ хузурына кайтудан сакланыгыз диде. Шулай ук Аллаһ Тәгалә Әл-Ахзаб сүрәсенең 41-нче аятында әйтә: "Я әйюһәлләзина аману зкуруллаһа зикран кафира." Әй иман китергән бәндәләр, Аллаһ Тәгаләне зикр итегез. Зикран касиран, бик күп зикрләр белән. Зикр итегез. Кай вакыт башыгызга бәла төшкәч, Аллаһны искә төшергез генә димәде. Һәр даим, һәр мизгел Аллаһ Тәгаләне бик күп искә алыгыз диде. Бик күп зикр итегез. Үзегезнең Коръан укуларыгыз белән дә, үзегезнең Аллаһка тәсбих әйтүләрегез белән дә, шөкр әйтүләрегез белән дә, һәм башка зикрләр белән дә. Һәм Абу Муса радиллаһу анху тапшырган хадистә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән: Аллаһ Тәгаләне зикр итүче, аны искә алучы белән зикр итмәүче кешенең мисалы тере кеше белән мәйет мисалы ди. Ягъни Аллаһны зикр итүче ул тере кеше. Аның йөрәге тере, аның җаны тере, ә Аллаһны оныткан ул мәйет диде. Аның гәүдәсе җир өстендә йөрсә дә, ул тере мәйет, чөнки аның йөрәге үлгән, аның калбы үлгәндер. Бу хадис Имам Әл-Бухарида килә. Шулай ук җәмәгать, Абу Зар радиллаһу анху дан бер хадис риваят кылына. Бу хадис Имам Хакимның, ул бу хадисны сахих дип әйтте. Хадислар җыентыгында килә: Абу Зар радиллаһу анху әйткән: Аллаһның илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям миңа 7 нәрсәне васият итеп әйтте ди. Ягъни заповедовал миңа ди. 7 нәрсәне сакла дип әйтте ди. 7 нәрсәне югалтма дип әйтте ди. Шушы 7 әйберне эшлә дип әйтте ди. Һәм шуларның иң беренчесе Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте ди: мискиннәрне ярат дип әйтте ди. Һәм мискиннәргә якын бул дип әйтте ди. Әлбәттә, җәмәгать, кеше үзенең табигаты белән бигрәк тә әлхәмдүлилләh мискинлектән ярак булса, ул мискиннәргә якын булырга бик теләми. Чөнки әгәр дә инде ул көчле кешеләр белән, әгәр дә ул хәлле кешеләр белән булса, эшләрне дә майтару җиңелрәк була, аларның киңәшләре дә затлырак була. Кай вакыт бәлки алардан бераз гына нәрсәдер кала да, тама да, ярдәмнәре дә тия. Һәм элек-электән ул кешенең, бигрәк тә көчле кешеләрнең мискиннәр, загыйфләр янында утыру ничектер хурлык булган. Хәтта Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям аның фақирләр, мискиннәр янында булуын күреп, кайбер байлар Мәккәдә: "Син яки инде әйдә безнең белән бул, яки алар янында бул" дип, бераз гына фақирләрдән җирәнеп караганнар. Һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям нишләргә белмәгән, чөнки аңа көчлеләр дә кирәк, чөнки өммәтне күтәрергә кирәк, динне күтәрергә кирәк, мал да кирәк, көч тә кирәк. Тегеләрнең сүзләре дә үтә. Кабиләләр белән сөйләшсәләр, кабиләләр пәйгамбәрне кабул итә, чөнки монда сиясәт, политика. Пәйгамбәребезгә аны да алып барырга кирәк, әмма фақирләргә дә ярдәм итәргә кирәк. Шуннан соң нишлим инде дигәндә, алар бит шарт куйдылар, яки алар белән, яки безнең белән. Аллаһ Тәгалә Коръанда аят иңдерде: "Бул шулар белән" диде.
Фақирләр белән булу диде. Аллаһның ярдәме килде. Менә шуңа күрә җәмәгать, әйе, фақир кешенең, әйе, мискин кешедән әллә ни файда да юктыр. Ул сиңа әллә нинди зур-зур насихатлар да бирә алмас. Ләкин җәмәгать бераз гына аннан күңелсез исләр дә килергә мөмкин. Чөнки ул көненә 2 тапкыр душ кереп, затлы шампуньнар белән мөмкинлеге булмаска мөмкин. Шулай бит. Ул нәрсәдер сине йөдәтергә мөмкин, нәрсәдер сорап та. Ләкин җәмәгать, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям нәрсә дип әйтте? Абгуни би дугафаикум диде. Китерегез миңа зәгыйфләрегезне диде. Мискиннәрегезне, чөнки Аллаһның ярдәме сезгә, көчлеләргә, шул зәгыйфләрегез аша, шуларның дугасы аша килә диде. Шуңа күрә җәмгыять, общество, ул Аллаһ төзегән, әгәр дә тәртиптә карасак, менә алда күкрәк киереп, басып торырга тиеш көчле кеше, әйе, ул милләтне, үзенең җирен, үзенең динен алып баручы, кешелекне яшәтүче, әмма көчле кеше көчле булып калсын өчен, аның артында тизелешеп торырга тиешләр фақирләр. Шуларның дугалары, зәгыйфләрнең дугалары көчле кешене алып бара. Шуңа күрә Пәйгамбәребез бер җиргә барса, китерегез әле миңа кая зәгыйфләрегез дип, шул халыкның зәгыйфләренә ярдәм иткән, шуларның дугасы белән яшәргә безгә чакырган. Мискиннәрне яратырга һәм аларга якын булырга диде. Икенчесе, Әбу Зар әйтә, Аллаһы Тәгаләгә шөкр иткәндә, хәле синекеннән түбән булганнарга кара, синекеннән яхшырак булганнарга түгел диде. Мөхтәрәм җәмәгать, менә монда да бар урыннар без үзебездән көчле булганнарга карарга тиеш. Мәсәлән, галимгә карап, без дә хузурланабыз, безнең дә галим буласы килә. Бай мәчет сала, мәдрәсәгә ярдәм итә, тол хатынга нәрсәдер алып бирә, без шуңа карап хузурланабыз, канатланабыз, туктале, ул булдыра. Нигә мин дә булдыра алмыйм бит дип, без дә булдырага тырышабыз. Бу яхшы. Ләкин Аллаһ сиңа биргән нигъмәтләргә шөкр иткәндә, безгә бик зур ярдәм бирә һәм күңелебезне күтәрә, үзебездән байларга түгел, үзебездән авыррак кешеләргә карагач. Кай вакыт хәлең авырайып китсә, бераз авырып, билең авыртып китсә, инвалидный коляскада йөрүчене карыйсың да, әлхәмдүлилләh, мин бит әле рәхәтләнеп йөрим дисең. Ягъни үзеңнән авыррак булган кешенең хәлен күреп, хәлеңнең яхшыруын күрә. Шуңа күрә, хәтта шушы хәдистән чыгып, татарда шундый әйтем бар. Үзеңнән үстен булганнарга карап фикер йөртте, үзеңнән аста булганнарга карап шөкер итте. Шуңа күрә шөкер иткәндә, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям нәрсә диде? Үзеңнән хәле яманрак булганнарга кара ди. Әлхәмдүлилләh, минем бит әле шушым бар, минем бит әле шушым бар дип куясың. Хәтта кайбер хәлифәләргә, хәлифә бит инде ул ил башлыгы, кемдер зорланып килсә, без бит яратабыз зорланырга. Һәм җитәкчеләргә дә еш кына зорланып киләләр бит инде. Шулай бит, мактарга килми, мактарса да ул алыр өчен мактый инде аны, чын күңелдән мактамый. Шулай бит инде. Шуңа күрә кайбер хәлифәләр шундый хикмәтле булган. Алар үзләреннән ерак түгел тотканнар бер бик авыр хәлдәге кешене. Һәм бу кеше ярдәм сорап килгәч, яки ул тегене китерергә кушкан. Мен моңа вагаз сөйләде дип. Үз хәлеңне сөйләле моңа дип. Яки моны шунда җибәргән, бар, минем исемнән бар, ул сиңа ярдәм итер дигән. Теге саңа акча, ризык бирмәгән, үзенең хәлен сөйләгән. Һәм аның хәлен ишетеп, бу үзен шундый бәхетле итеп, бәхетле булуын, бай булуын аңлап, шатланып китә торган булган. Шуңа күрә җәмәгать кайбер кешегә ярдәм биреп, хәлен яхшыртсаң, кайбер кешенең әзрәк кенә башын тәртипкә китерергә кирәк. Әйе, шуңа күрә икенче насихат, синекеннән түбән булганнарга карап шөкр итте, синекеннән яхшырак булганнарга карап түгел ди. Өченчесе, туганлык җепләрен сакларга кушты ди. Өченче васият, туганлык җепләрен саклады, хәтта минем туганнарым миннән баш тартсалар да ди. Җәмәгать, әгәр дә бер туганыңа кунакка барыйм әле дисәң, Аллаһ ризалыгы өчен, ул син килүгә бәлешләрен салып, шәйләрен куеп, кылачларын җәеп сине каршы алса, гел барасы килә. Ләкин бу героизм түгел, мондый туганга бару. Әйе, ул герой син түгел. Ә менә кашан синең туганың, бер туганың әдәпсез булса, рәхмәтсез булса,
Син аңа баргач, ул сине кабул итмәсә, ул сине юк килеп җөрмә монда, синнән башка да монда хәсрәтем күп дип, синнән баш тартып та, син шул кешегә ничектер ярдәм итәргә тырышсаң, үзеңнең җылы мөнәсәбәтеңне күрсәтсәң, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм нәрсә диде? Сиңа хәерлелек белән каршы алган туганың белән туганлашу туганлык түгел ул ди. Ә менә синнән ваз кичкән, синнән баш тарткан туганың белән араңны булдыру менә бу чын туганлык ди. Шуңа күрә туганың, минем туганым миннән арасын өссә дә, ул туганлык белән җепләрне сакларга кушты миңа Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм. Шуңа күрә үзегезнең туганнарыгызга игътибар итегез әле. Кайсылары белән сез күбрәк аралашасыз? Менә бу кагыйдәне күресез. Шулай бит, безгә артын куйган туганнар белән еш кына аралашасы килми. Менә без аларны дагын җыярга тиеш. Аларның да йөрәкләренә юл эзләргә тиеш. Дүртенчесе, Пәйгамбәребез миңа әйтте ди, бер кемнән дә бер нәрсә дә сорама дип әйтте ди. Бу нәрсә дигән сүз? Мөселман кешесе үзенең тормышын шулай төзергә тиеш, тырышырга тиеш. Аның кешеләргә мохтаҗлыгы никадәр әзрәк булса, шул кадәр яхшырак була. Һәм йөрәге Аллаһ белән генә бәйле була. Шуңа күрә исламда бер кашан да хәерле эш булмады кул сузу. Пәйгамбәребез галейһиссалату вассалам нәрсә диде? Ядул улия хайрун мин яди суфла диде. Өстәге кул астагы кулдан яхшырак диде. Өстәге кул нишли? Бирә. Астагы кул нишли? Сорый, ала. Шуңа күрә ислам өйрәтте бирегә, ярдәм итәргә, әмма сорарга түгел. Һәм синең астагы кулың дугада Аллаһ Тәгаләгә сузылырга тиеш күбрәк. Һәм никадәр син мустақил тормыш алып барсаң, ягъни кешеләргә хаҗәтең әзрәк төшкән саен, шуның хәтлек исламда хәерлерәк. Шуңа күрә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм нәрсә диде? Диядәме, аттамы барганда, камшың төшеп китсә дә кешегә кушма ди. Үзең төшеп ал диде. Шулай бит. Әмма өйрәтте Пәйгамбәребез сахабаларын ничек? Сандалиеңнең кайышы ычкынса да, шуны иелеп бәйләргә дә Аллаһтан ярдәм сора диде. Шуңа күрә Аллаһтан сорыйбыз ярдәмне. Бишенче насихат, ачы булса да, тырыш дөресен әйтергә диде. Әй җәмәгать, кай вакыт ничек дигән әле татарда? Дөресен әйткән туганына ярамаган ди. Туганына ярамас ди. Шуңа күрә күп вакытта кемгәдер дөресен әйтү, ул чыннан да ул бик ачы була. Аның нәтиҗәсе ачы була. Ләкин мөселман кешесе хикмәт белән дурфаланып, әдәпсезләнеп түгел, кешенең хөрмәтен күреп, аның дәрәҗәсен төшермичә, кеше алдында түгел, хәтта бүген дә бар, мәсәлән, кемдер ниндидер вазифада, ниндидер җитәкче кеше алдында, эй син фәлән, я же ему насихат даю диләр аннан. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм бигрәк тә әйтте, җитәкче кешегә насихатны кеше алдында бирмәгез диде. Үзенә генә бирегез диде. Әгәр дә син телисең икән, чын күңелдән кайсыдыр җитәкченең үзгәрүен синең насихатың белән кеше алдында әйтмә. Кимсетмә аны, чөнки аның дәрәҗәсе бар. Үзенә генә әйт диде. Шуңа күрә, ләкин нәрсә диде? Ачы булса да дөресен әйтергә диде. 6нчы насихат, Аллаһының динен тотканда сине яманлаучылардан, сине сүгүчеләрдән курыкма диде. Әйе җәмәгать, Аллаһның динен тотканда, Аллаһның гыйбадәтен, Аллаһыга гыйбадәтне торгызганда гел мактап тормаслар безне. Сакалларыбызны да яратмыйлар. Әйе. Кай вакыт мөслимәләребезнең яулыкларына да әллә нинди сүзләр ишетәләр. Субханалла, әйтерсеңләр, мәктәптә укып йөрүче яулыктан сабый бала шуннан дошман ясыйлар. Чакыралар аны директорга. Без 11 класста куркайга әле директорга чакырсалар. Әйе, ул бит барыбер директорга, мактарга чакырмыйлар, медаль тагырга чакырмыйлар. Шулай бит инде директорга чакыралар. Әйтерсең, ул тәмәке тартып элеккән. Пиво чыгып элеккән. Әйе, ушутка куябыз дип куркыталар. Ни өчен? Юбкасы узын булганга. Яки яулык бәйләгәнгә. Бу бит инде җәмәгать нинди ахмаклык бу, җәмгыятьнең әхлаксызлыгы бу. Әйе. Шуңа күрә баланың мәктәпкә булган мәхәббәтен җимерә торган нәрсә, гыйлемгә булган мәхәббәтен җимерә торган нәрсә. Шуңа күрә Аллаһның динен тотканда төрле сүзләр ишетергә туры килә.
Төрле яманлаулар күтне күтәрергә туры килә, ләкин булар сине куркытмасын диде. Һәм 7-нчесе күбрәк. Күбрәк диде. Ешрак кабатла шушы сүзне диде. Ла хаула ва ла куввата илля биллах. Бу сүзне күбрәк ешрак кабатла, чөнки бу сүзләр диде Аллаһның гарышеннән төшкән ди. Гарыш астыннан чыккан хазинә бу ди. Это сокровище, это клад ди бу сүзләр. Каян төшкән? Каяндыр Кабан күл астыннан чыккан түгел. Юк, ниндидер бәндәдән чыккан түгел. Аллаһның гарышы астыннан чыккан бийек хазинә бу. Ла хаула ва ла куввата илля биллах дигән. Әйе җәмәгать. Телгә әйтү өчен бик ансат. Бик җиңел сүз. Әмма бу сүзнең мәгънәсе һәм бу сүзләрнең кеше тормышында булган тәэсире бик зур. Бик зур җәмәгать. La hawla wa la quwwata illa billah. Һәм бу без беләбез, китапларда һәрбер зикрнең, дуганың үз исеме бар. Мәсәлән, Бисмиллаһир-рахманир-рахимның китапларда исеме килә Басмала. Басмала дип әйтелә. Мәсәлән, Астагфируллаһ дип гафу итү истигфар. Субханаллаһ тасбих. La ilaha illallah tahlil. Allahu akbar takbir. Буларның бар исемнәре. Алхамдулиллах тахмид. Менә шуның кебек ла хаула ва ла куввата илля биллах бер сүз белән хауқала дип атала. Хауқала. Менә шушы хауқаланың җәмәгать дәрәҗәсе зикрләр мәйданында, дугалар мәйданында бик зур. Күбебез аны намаздан соң әйтә, башка вакытларда әйтә, әле аның турында да әйтермен, ләкин аның кыйммәтен, аның мәгънәсен аңлап бетермибез. Бу хакта бик күп хадисләр килә. Мин аларның берничәсен генә искә аласым килә. Хазим исемле сахаба радиллаһу анһу Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям яныннан үтеп барганда Пәйгамбәрбез аны үз янына чакыра. Киләле ди. Һәм үз янына чакырып, нәрсә ди? Мин сиңа ди җәннәтнең бер хазинәсен, сокровищесын, җәннәтнең бер байлыгын күрсәтимме ди. Күрсәтимме? Җәннәт байлыгы бу ди. Дөнья байлыгы гына түгел ди. Ла хаула ва ла куввата илля биллах дигән сүзне әйтте. Күп итеп әйтте. Бу хадис Ибн Маҗа риваятында килә. Һәм җәмәгать бар зикрләр, бар дугалар. Дуга ул нәрсәдер сорау. Нәрсәдәндер мине сакла дип әйтү. Мәсәлән, Аллаһтан сорыйбыз, имин тормыш, мал мөлкәт сорыйбыз, балалар сорыйбыз, сакла дибез, җәһәннәмнән сакла дибез, афаттан сакла, авырудан сакла дибез. Бу дуга сүздә юк. Ләкин җәмәгать күп вакытта безнең дугаларыбызның кыйммәте шул дугалар янындагы зикрләрнең кыйммәте белән бәйле тора. Карагыз, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям кыямәт көнендә шафагать хадисендә нәрсә дип килә? Мин ди Аллаһның гарышы астына кирип, аңа сәҗдәгә төшермен ди. Уммати дип әйтер алдыннан. Минем умматымны сакла дип ике сүз әйтер алдыннан Пәйгамбәрбез сәҗдәгә төшә. Сәҗдә Аллаһ белән иң якын вакыт. Шуңа күрә сәҗдәдә күп дуга кылыгыз диде. Шуннан соң башымны сәҗдәгә ыргач, Аллаһ миңа ди шундый тәсбихлар өйрәтәчәк ди. Шундый зикрләр әйттерәчәк ди. Мин шул тәсбихлар белән Аллаһны зурлармын ди. Аллаһны бийекләрмен ди. Бу тәсбихларны бүтән беркем дә белмәс. Һәм шул сүзләрне әйткәннән соң Аллаһ миңа әйттерде. Я Мухаммад, эй Мухаммад, ирфа расак. Күтәр башыңны. Тор сәҗдәңнән. Сәл ту'та, сорыйсыңны биреләчәк сиңа. Теләгән кешеңә шафагать кыл, шафагатың кабул булачак дип әйтте. Ләкин бу сүз җавап килсен өчен ул нәрсәләр эшләде? Ул шушы зикрләрне әйтте. Шуңа күрә дугаңда нәрсәдер Аллаһтан сорар алдыннан бил, Аллаһы Тәгаләгә дөрес итеп эндәшә белергә кирәк.
Ул догаңның канатлары булырга тиеш. Мәсәлән, Пәйгамбәребезгә салават кебек, Аллаһка хәмд сәна кебек. Менә шушы ла хаула ва ла куввата илля биллаһ ул безнең дугабызның канаты булып тора. Ул безнең дугаларыбызның кабул булуына сәбәп булып тора. Һәм бу хакта бер бик кызык хәл. Минем өчен бик кызыклы хәл, ул хадис миңа шул кадәр ошый, бер бәдәви белән була. Бәдәви кем инде ул? Бедуин. Ул шүлдә яши. Көтү көтә шунда, ул инде шәһәр кагыйдәләрен белми инде, мәдәниятне белеп бетерми инде, бәлки әдәбе дә булмаска мөмкин. Ләкин ихластан Пәйгамбәребезгә килә. Шуннан соң әйтә: "Я Расулаллах, ди, син миңа ди, өйрәт әле берәр шундый сүз ди. Мин гел шул сүзне әйтеп йөрүмен ди. Менә ди, өйрәт әле берәр яхшы сүз ди. Мин гел шул сүзләрне әйтеп йөрүмен ди." Шуннан соң Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям аңа әйтеп китә: "Әйтти, ла илаха илляллаһ вахдаху ла шарика лах. Аллаху акбар кабиран, вальхамдулиллахи кафиран, ва субханаллахи раббил аламин, ва ла хаула ва ла куввата илля биллахил азизил хаким." Ягъни, әйтти, Аллаһтан башка илаһ юк, ул бер ялгызы, Аллаһның юктыр тиңдәше, Аллаһ бийектер, без аны бийеклибез. Аллаһу Тәгаләгә бик күп хәмд сәнәләр әйтәбез. Аллаһу Тәгалә бар кимчелектән дә пактыр, ул галәмнәр Раббысыдыр, һәм ла хаула ва ла куввата илля биллах, Аллаһтан башка кешеләрнең хәлен үзгәртүче, һәм Аллаһтан башка көч кудрат иясе юк дип, менә шушы сүзләрне әйтти. Шуннан соң бәдәви үзенең бер катлыгы белән, гадилеге белән, ихласлыгы белән тыңлап Пәйгамбәрбез бит инде атый тыңлап тора да: "Эй Аллаһның илчесе ди, мин аңладым ди, бу бит Аллаһныкы ди. Булар, бу бит Аллаһны зурлау монда ди. Ә миңа кая ди? Мин бит үзем өчен сорадым синнән ди, Аллаһ өчен түгел ди." Шуннан соң Пәйгамбәрбез әйтә, менә шул сүзләрне әйткәннән соң әйтте: "Аллаһумма гафирли" дип әйтте. "Я Раббым, кичер мине" дип әйтте. "Вархамни" дип әйтте. "Миңа үзеңнең рәхмәтеңне насыйп ит" дип әйтте. "Вахдини", мине туры юлдан алып бар. "Варзукни", һәм миңа ризык бир дип әйтте. Бу Имам Муслим риваятында килә. Ләкин җәмәгать, карагыз, зикернең башында торган Аллаһныкын бирмичә үзеңнекен сорап булмый. Аның кыйммәте булмый. Шуңа күрә ла хаула ва ла куввата илля биллахи бу урында әл-Азизил Хаким дигән сүз дә аның ахырдан кыласы дугасының кабул булуына сәбәптер диде галимнәр беләс. Һәм бу сүзне җәмәгать бөтенебез белә. Ла хаула ва ла куввата илля биллах. Ул бик җиңел сүз, ләкин күбебез аның мәгънәсен аңламый. Һәм күп китапларда ла хаула ва ла куввата илля биллах дигән сүз урыс телендә тәрҗемә ителә: "Нет силы и мощи, кроме как у Аллаха" ди. Бу бик зур сүзләр, ләкин моның тәрҗемәсе дөрес түгел. Ла хаула ва ла куввата илля биллах нәрсә дигән сүз? Юктыр хаул һәм юктыр куәт Аллаһтан башка. Ләкин нәрсә ул хаул? Нәрсә ул куәт? Галимнәребез әйтә. Бер хәерле эшне кылуда ди, әгәр дә ниндидер хәерле эш эшлисе булса, безнең беребезнең дә мөмкинлегебез юк ди, Аллаһның ярдәменнән башка ди. Бер явызлыктан тыелуда яки кытылуда беребезнең дә көчебез юк, Аллаһтан башка ди. Һәм менә бу җәмәгать хаул дигән сүз, менә монда минем бөтенебезне дә шушыңа туктатасым килә, игътибарыбызны хаул, хәл дигән сүздән алына. Хәл, ничек хәл диләр? Хәлең ничек дибез? Шулай бит? Ул гарәп сүзе, кайфул хәл дибез. Хәлне үзгәртүче Аллаһ кына. Һәрбер кешенең җирдә, күктә, һәрбер мәхлукның, һәрбер нәрсәнең зур булсынмы, кичкенә булсынмы, аның хәлен үзгәртүче бер генә зат бар. Ул кем? Аллаһ. Галәмнең хәлен Аллаһтан башка бер кем үзгәртмий. Ай, кояш, планеталарның хәлен Аллаһтан башка бер кем үзгәртмий. Җирнең хәлен Аллаһтан башка бер кем үзгәртмий. Һава торышын Аллаһтан башка бер кем үзгәртмий. Илдәге хәлне, иктисади, экономик хәл булсынмы, социаль хәл булсынмы, кешеләрнең мәдәнияте, әдәбе, тәрбиясе булсынмы, дини халаты булсынмы, Аллаһтан башка аны бер кем дә үзгәртмий. Синең тәнеңдә булган хәлең, синең кан йөришең, синең анда лейкоцитлар тегеләр булар, синең үпкәңнең эшләве, ул һаваны алып, кислород алып кире чыгаруы, синең күзләреңнең майланып хезмәт итүе, синең ризыкны ашказанга кирип, ул андагы катлаулы процесслар аша үтүе, менә булар бөтенесе галәмнән башлап макро, микрога кадәр алар бөтенесе дә бер хәл икенче хәлгә үзгәрә Аллаһның әмреннән башка.
Шуңа күрә без шуңа инанырга тиеш. Ла хаула ва ла куввата илля биллах. Аллаһы Тәгаләдән башка бер кешенең хәлен, бер кафир Аллаһның хидаятыннан башка мөмин булмас. Бер мөслимә Аллаһның әмреннән башка яулыгын салмас. Менә бүген күрәбез бүген анда психологлар ниләр булып битеп, Коръан сөннәттән китеп яулыкларын салалар, әле ул 200 мең кешегә подписчигына салалар. Аны Аллаһы Тәгалә шул хәлгә төшергән. Һәм аның проблемасы яулык салгач түгел. Яулык салу ул показатель гына. Аның проблемасы күпкә эштә. Шуңа күрә ла хаула ва ла куввата илля биллах. Аллаһ аны былай гына адаштырмый. Аллаһ кемнедер былай гына туры юлга күндермей. Аллаһ бер милләтне, бер халыкны былай гына күтәрмей. Аллаһ бер халыкны, бер милләтне былай гына төшермей. Аллаһ Тәгалә мал мөлкәттә бәрәкәтне бирә. Аллаһ Тәгалә мал бәрәкәтнең бәрәкәтен ала. Менә булар бөтенсе дә ла хаула ва ла куввата илля биллах. Шуңа күрә Ибн Раҗаб әйткән, кеше дигән бер хәлдән икенче хәлгә күчә алмас ди. Аның бер хәле икенче хәлгә килмәс. Авыру сауыга алмый, сәламәт авырый алмый. Һәм нәрсәдән башка? Аллаһның теләгеннән һәм көченнән башка ди. Менә шуңа күрә кая гына барсак та, кая гына булсак та, без тормышыбызның һәр мизгелендә менә шушы сүзнең мәгънәсен белергә тиеш. Ни өчен мәсәлән сөннәттә мисал белән азан әйткәндә ла хаула ва ла куввата илля биллах дип әйтәбез. Кашан әйтәбез без аны? Хайя галә салах дигәндә. Калгандарында кабатлыйбыз. Хайя галә салах дигәндә юк, хайя галә салах димибез. Әйдәгез намазга дигәч без әйтәбез ла хаула ва ла куввата илля биллах. Ягъни нәрсә дигән сүз? Аллаһның теләге булмаса беркем дә намазга килмәячәк. Беркем дә эшен ташлап мәчеткә ашыкмаячак. Шуңа күрә без нәрсә дибез? Ла хаула ва ла куввата илля биллах. Хайя алал фалах. Әйдәгез котылыгыз җәһәннәмнән, Аллаһның газабыннан, хидаяткә, таухидкә, иманга килегез. Без нәрсә дип җавап бирәбез муазингә? Ла хаула ва ла куввата илля биллах. Аллаһтан башка бер хәл икенче хәлгә үзгәрмәс ди. Шуңа күрә Аллаһ кына үзгәртә. Аллаһ безне китерде. Шуңа күрә без монда утырабыз. Фәләннең улы булган өчен генә дә түгел, татар булган, үзбәк, таҗик булган өчен генә дә түгел. Аллаһ безгә хидаят бирде. Шуңа күрә ла хаула ва куввата илля биллах. Яки мәсәлән, өйдән чыкканда, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям нәрсә диде? Кем өйеннән чыкканда бисмиллаһи таваккалту алаллаһи ла хаула ва ла куввата илля биллаһи дип әйтсә, Аллаһның фәрештәсе әйтер ди, син сакландың, син ябылдың, һәм син туры юлдан алып барыласың дип әйтте. Шуннан соң шайтаннар җыелырлар да, ничек моны адаштырырга дип әйткәч, bir шайтан әйтер ди, ничек моны адаштырасың син ди, бу ди сакланган, бу ябылган бездән ди, һәм бу туры юлдан алып барыла ди. Ни өчен? Чөнки син Аллаһ исеме белән чыктың. Һәм син өеңне дә тәвәккәлту алаллаһ. Аллаһка калдырдың. Син өеңне, хатыныңны, балаңны, син өеңдәге серванттагы качып яткан акчаңны, андагы иминлекне син бөтенесен кемгә калдырдың? Әйе, ишегеңне дә бикләдең, ләкин дияне бәйлисең, әмма Аллаһка тапшырасың. Шулай бит? Шуңа күрә син нәрсә дигән? Бисмиллаһи таваккалту алаллаһ. Ни өчен Аллаһка тапшырдың? Чөнки ла хаула ва ла куввата илля биллах. Чөнки бер генә бер әйбер дә үз хәлен үзгәртә алмый. Бер хәлдән икенче, бер молекула бу урыннан икенче урынга күчә алмый. Бер халәттән икенче халәткә үзгәртә алмый. Илля биллах. Аллаһ Тәгаләдән башка гына. Аллаһның әмере генә. Менә шуңа күрә җәмәгать без сезнең белән өйрәник шушы сүзне тормышыбызның бер өлеше итәргә һәм шушы сүзне балаларыбызга өйрәтик. Аның мәгънәсенә төшендерик. Чөнки кая гына біз йөрсәк тә, кая гына балаларыбыз йөрсә дә, әгәр дә алар белсәләр ла хаула ва ла куввата илля биллахның мәгънәсен. Галимнәребез әйтте, бу ди ла хаула ва ла куввата илля биллах Аллаһның ярдәмен китерә торган сәбәп ди. Аллаһның ярдәме, чөнки син беләсең, Аллаһ кына сиңа ярдәм итә. Шуңа күрә Раббым Аллаһның ярдәмендә булырга һәрберебезгә насип итсен. Ва ла хаула ва ла куввата илля биллах. Баракаллаху лана ва лакум фил Кур'анил азим ва нафa'ana bil ayati wa dhikril hakim innahu huwal ghafur.